Тинчурин театрында әкиятләр вакыты җитте. Артистлар балачак иленә чумып яңа спектакль әзерли. Премьера нәни тамашачылар өчен куелачак. Әкият китабын хәбәрчебез Лейсан Вафина да ачып карады. Мауктыргыч декорацияләр, җыр, бию, мәзәкләр балаларның игътибарын яулау өчен барысы да уйланылган. Премьера күп санлы дебютлар белән үзенчәлекле. Режиссеры Зөлфәт Закиров бу амплуада тәүге тапкыр. Гитисен тамамлаган. Тинчурин театрында инде 10 ел эшли. Беренче режиссерлык хезмәттә йокысын качырган. Төшләргә керде, барлык бөтен образларны үзем уйлап чыктым дип әйтергә дә була. Шулай ук тормыш иптәшем белән өйдә тормыш иптәшем ашарга пешерәдер, мин кухняда шул уйлап, эзләп, аерым этюдлар формасында эшләп, тормыш иптәшем миңа булай гына карады да, "Нишисең син? Эшлим мин матурым, эшлим". 3 яшь артист эчендә бу спектакль беренчесе. Диләрә Фәттахова мәсәлән убырлы карчык образында. Кыз кеше әлбәттә матуррак образ теләгәндер, әмма театрдагы рольләр гүзәл һәм ямьсезгә бүленми. Ул үзе убырлы карчык, ләкин ул үзе өчен бик тә матур. Аның өчен менә үзе өчен дөньяда аннан да чибәррәк кеше юк инде минем образым буенча шулай. Мин шуңа юанып, үземне шулай гүзәлгә саныйм. Салават Хәбибуллин исә спорт мастерына кандидат. Миллионлаган сумлык контрактларга кызыкмаган. 10 еллык хоккейчы тәҗрибәсен ташлап ул театрга китә. Сәхнәгә мин кечкенә чактан гашык идем, ләкин курка идем менергә. Ничектер, шуннан соң безнең туган ягымда бар минем алан, бүләк аланы, лагерь инде русча әйтеп әйткәндә, шунда мине беренче тапкыр Әйдәманым сәхнәгә алып менде һәм миңа кызык такмаклар укырга кушты. Һәм шунда менеп бастым да һәм сәхнә минеке икәнен тойдым. Тинчурин театры сәхнәсендәге декорациялар китапка куелган һәйкәлне хәтерләтә. Спектакль өчен махсус зур китап ясалган. Алар пенопласт, картон, тимер җайланмалардан эшләнгән һәм әлбәттә махсус буяулар белән буялган. Менә бу китап мәсәлән Су асты патшабикәсенә багышлана. Премьера әкият яратучы өлкәннәргә дә кызык булачак. Көзге депрессиядан котылу өчен бу менә дигән тылсымлы дару. Лейсан Вафина, Антон Королёв, Яңа гасыр каналы.